Сәлем, мин Алина апа. Бу минем дусларым. Сәлем, мин Сәйдә. Сәлем, мин Оскар. Бүген без сезнең белән төнге шәһәр рәсем ясыйбыз. Эшне эскиздан башлыйбыз. Горизонт сызыгын билгелибез. Һәм аннан өстәрәк биналар ясыйбыз. Биналар арасында аралар калдырырга онытмагыз. Син бу яктан яса. Башны сендеке. Әйдә тагын. Бу яктан. Яшы. Горизонт сызыгыннан битнең уртасына кадәр ал төз белән буй башлыйбыз. Аннары соң өстән аска таба зәңгәр төз белән буй башлыйбыз. Балалар буягында суны күбрәк алыгыз. Әскәр, буяуны әзрәк ал. Әскәр, суны күбрәк ал. Суны. Күбрәк. Курыкма. Хәзер зәңгәр төсне ал. Сәйдә, монда зәңгәр төс белән ясыйбыз. Суны күбрәк ал, курыкма. Бик матур. Тагын су ал, һәм бу җирдән тагын сез. Бик матур. Өске өлештә кара төз белән күк өйөзен кырылтабыз. Өстән башлабыз. Бу яктан. Күбрәк кара төсне ал. Ак төсне аралаштырып, кечкенә пумала белән рәсемгә сиптерәбез. Менә шундый матур йолдызлар килеп чыкты. Сәйдә, хәзер синең чират. Кара төз белән шәһәрне буйыйбыз. Курыкмагыз, буяуны күбрәк алыгыз.
Рәсемебез әзер. Балалар, сезгә ошадымы? Ошады.